Күні де қызу іші де бинаны сафқа бастыру үшін берілген уақыт бар. Шуңа сыйышырға керек. Откуда тепло берем? У нас вот котельных. Іш барышы білән президент тоныша йоғышлауырлар хастаханасын түзуге 180 кіші жәліп етілген. Келесі атнадан тәулік бойы ішләйәшекләр. Рүстәм Миңнеханов заманча һәм барлық стандартларға жауап берілі хастахананы уақытында сафқа бастыру мөһимлеген ассызыклый. Керек булса, дәвалану үшін иң яхшы шартлар тудырылырга тиеш ди ул. Это вот сколько будет тарифов? Хастахана 234 урынга исәпләнгән 500-гә җиткерү мөмкинлеге бар. Рүстәм Миңнеханов инде бүгеннән кирәкле җиһазларны кайтару өчен башларга кушты. Объект 15 августка әзер булырга тиеш. Бүген президент Казанда төзелә торган башка объектларда да булды. Төзелешкә температураны үлчәп кенә кертәләр. Менә бу урам яшьләр үзәгенең скейт паркы, ачык һәм ябык зоналар, күп функцияле газон, спорт майданнары монда тормыш кайнаячак. Инде хәзер үк сынап карыйлар, тәэсирләре белән уртаклашалар. Одна из лучших в мире, я скажу. Президентны паркның үсеш планы белән таныштырдылар. Почти 2 гектара земли на открытой части состоит из 8 основных объектов. Art City торак комплексында мәктәп төзиләр. Ул 4 катлы 1500 урынга исәпләнгән. Бүген монда 150 төзүче эшли. Киләсе елга кулланышка тапшырылачак. Это мечта Барселоны, Реал Мадрида, Манчестер Юнайтед и Челси вместе взятых. Бернәрсә кирәк түгел, все отлично. Все шикарно. Танковый урамдагы футбол манежында барган эшләрне дә югары бәяләде президент. Аны 30 августка әзер итәргә җыйналар. Спортчылар, тренерлар өчен киенү бүлмәләре, медицина блогы, спорт җиһазларын махсус техника саклау урыннары, футбол кыры кебек мөмкинлекләр дә булачак. Вот кран поднимает это Это для трамвайных остановок. Зур Казан бюджетында эштыгыз графиктан калышмыйлар. Вот здесь у нас фиточесны, здесь будет амфитеатр деревянный, чтобы можно было сидеть. Монсы инде Түбән Кабан күле яр буе 2 километрдагы мәйдан яңартылачак. Пандемия белән бәйле хәлләргә карамастан төзелеш тукталмый. Президент сыйфатка һәм саклык чараларына игътибарны киметмәскә кушты. Гөлнас Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.